татар авыллары. Авыл хатирәләре һәр кемнең күңел түрендәдер. Үз авылыма кайтсам, җиргә ятып, сулар идем, тыңнар идем, елар идем. Әйе, шигырь юллары да юкка тумый, гармун тавышына да юкка сусамыйсың. Бар ул, бар авыл рухы. Һәм ул һәр кемне гомере буе озатып баручы, күпләр әле аңлап та бетермәгән илаһи көч. Авыл тормышын тояр өчен анда туарга, яшәргә кирәктер бәлки. Бәлки, сораулар җавапларга карый күбрәк. Тик бүген сүз ул хакта түгел. Безне исә күбрәк халкыбыз оештырган мөһим чаралар юлга чыгара. Менә Самар өлкәсе Камышлы районы халкының 83% татарлар икән. Районда 11 мең, Камышлының үзендә 6 мең кеше яши. Алар 10-нчы бөтен Россия авыл Сабан туен кабул итәләр. Менә безнең өебездә кызлар бик күп. Кызлы йорттан киткән селгә Сабан туй батырына бирәбез. Менә булса инде, чиләк белән кәнсә белән йөреп Шунда күңелле матур бәйрәм бездә. Әйдәгез әле, бер биешеп карыйгыз. Әйдәгез әле, Сабан туйга Сабан туй, яулыклар җыелды, бүләкләр әзер. Без Самара өлкәсе Камышлы районында быел ул 10-нчы бөтен Россия татар авыллары Сабан туен үзендә кабул итә. Билгеле инде чаралар, бәйрәм чаралары нәкъ менә авылның үзәгендә башланып китте. Шагыйрь Әнвәр Давыдовның тууына быел 100 ел. Самар өлкәсенең Камышлы районы мәдәният йорты каршында аңа бюст ачылды. Җирле мәдәният йорты үзе дә бөек якташы исемен йөртә. Танылган шагыйрьгә бюстны Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов, Самар өлкәсе губернаторы Дмитрий Азаров һәм шагыйрьнең кызы Алсу ханым ачты. Конечно. Ну, ты, конечно, Камышлагыл бик шатланып кайтадыр. Хәзер инде вот памятник булып кайтты. Вот Фаридабы — это человек, который без него вообще бы, я думаю, ничего бы не было. Потому что все, что здесь начинается с него. Аның иң беренче кешелекле кеше иде. Халык анарга мөрәҗәгать итәдер, эш урынына гына түгел, өенә. Аларның ишекләре һәр вакыт ачык иде. Ул ачык йөзле, аннан соң анарга әйтәләр, бик спай кеше ди. Әнвәр Давыдов 1919 елның 21 мартында Самар өлкәсенең Камышлы авылында игенче гаиләсендә туа. Иҗат дөньясына 12 яшендә үк кереп китә. Камышлыдагы Төбәк газетасында аның беренче шигырьләре дөнья күрә. 1952 елда Әнвәр Давыдов Казанга күчеп килә. 1953-55 елларда Татарстан Язучылар берлеге идарәсе сәркатибе, соңрак Татарстан китап нәшриятында баш мөхәррир урынбасары булып эшли. Шагыйрь 1968 елда 49 яшендә вафат була. Чагыштырмача кыска гомер эчендә Әнвәр Давыдов бай әдәби мирас калдыра. Үзе исән чагында аның шигырьләре һәм поэмалары тупланган 23 китабы басылып чыга. 60 елларда әдәбиятка килгән яшь шагыйрьләр Әнвәр абыйга бик рәхмәтлебез. Чөнки ул вакытта безнең поэзиядә, әдәбиятта яңарыш башланган чорлары. Без әгәр дә Әнвәр абый кебек кешеләр шулай искә алабыз икән, аны шушы зур бәйрәмнәрдә аңа багышлап, аңа шулай игътибар итәбез икән, демәк безнең әле сибелеп, чәчелеп, эшләп хезмәт иткән татарны әле киләчәге бар дип уйлыйм. Без Самар өлкәсе Камышлы районында. Монда гомер итүче милләттәшләребез үз тарихлары, шәхесләренә карата игътибарлы. Аларның исемнәрен мәңгеләштерү максатыннан күп эш башкаралар. 10-нчы бөтен Россия авыл Сабан туена Россиянең төрле почмакларыннан җыелган кунакларны Татар Байтуганы авылына, Алифба китабының язучысы Сәләй Вагызов музей йортына алып бардылар.
Биредә музейның методисты Нурания Авзалова кунакларына Сәләй Гатат улының тормыш һәм иҗат юлы, авторның алифбадан тыш язылган 43 татар телен уку-укыту китаплары турында бәян итте. Шулай ук кунаклар Камышлы районының туган якны өйрәнү музеенда да булдылар. Музейга килгән кеше китап та алып китә, аннары соң китаплар артыннан да безнең читательләребез дә шуның белән күбәя. Музейларда йөргәннән соң кунаклар кич белән Камышлы авылы үзәгендә төзелгән зур сәхнә янына Татарстан артистлары чыгышын карарга җыелды. Уйната да, биетә ул, җырлата, гөрләштерә, сабан туе күңелләрне мәңгегә берләштерә. Кемдер әйдә хисетләнсен, кемдер әйдә еласын, уен барда уйдырып сал, җырың барда җырла син. Байрам белем сезне, кадерле дуслар, туганлар, якташлар. Сегодня замечательное событие на Самарской земле. В пойме рек Камышла и Сок грандиозное действие со всей Самарской области, со всей Великой России. Сегодня здесь гости пришли на великий татарский праздник Сабантуй. Первый Сабантуй проходил в Самарской области, юбилейный тоже в Самарской области. Это значит то, что татарский народ Самарской области очень сильный, красивый, мудрый, трудолюбивый, притягивает к себе таких гостей замечательных. Татары в Самарской области издревле живут в мире в согласии со всеми народами России. Дай Бог всегда, чтобы было так. Байрам белем, дуслар, байрам белем. Менә ул 10-нчы Бөтен Россия авыл Сабантуе мәйданы. Аңа узганчы Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов, Самар өлкәсе губернаторы Дмитрий Азаров һәм башка бик күп кунаклар Сабантуй мәйданчыкларын карап уздылар. Хәзер без Татарстан Республикасының Кукмара районы әзерләгән менә әлеге ишек алдында. Монда нәрсә генә юк. Бу хакта нәкъ менә Кукмаралар үзләре сөйләсә дөресрәк булыр. Районыбыздан Самар өлкәсенең Камышлы авылына 10-нчы Бөтен Россия авыл Сабантуена тагын яңадан җыенып, зур итеп йортларыбыз, үзебезнең төзелеш оешмаларыбыз, тегүчеләребез, табачыларыбыз, итекчеләребез белән, артистларыбыз белән кабат килдек. Менә 10-нчы Сабантуй 5-нчесендә катнашабыз инде. Шушындый матур итеп татар ишек алдын әзерләдек. Анда инде безнең халкыбызның тарихы, бүгенгесе, киләчәге чагылдырылган. Самара хуҗалыгы мәйданында Татарстан Республикасы белән Самар өлкәсе арасында сәүдә икътисади, фәнни, техник, социаль һәм мәдәни өлкәләрдә төбәк-ара хезмәттәшлек турында килешү дә имзаланды. 10-нчы Бөтен Россия татар авыллары Сабантуе гөрли. Без Самара җирлегендә. Ә бит 10 ел элек нәкъ менә Самара өлкәсендә беренче Бөтен Россия татар авыллары Сабантуе булган иде. Һәм аның оештыручысы нәкъ менә Гали авылында булган Сабантуйның оештыручыларының берсе минем янымда. Менә шушы эшне оештыручы минем җәмәгатем Рәсих Мөҗахит улы Латыповка да дога булып барсын иде инде. Менә хәзер бит инде 10-нчы Сабантуй, шушыннан бирле шушы Сабантуйлары гөрләп килә, дәвамлы, киләчәктә дә дәвамлы булсын иде. Гаҗәп бит хөрмәтле тамашачыларыбыз, чынлап та менә бу безнең татар авылларын үстерү дигән уйдан килеп чыккан Сабантуй. Бүген инде ул 10-нчы тапкыр нәкъ менә Самара җирлегендә. Бәйрәмебез мүбәрәк булсын. Узган елгы Сабантуй белән быелгы Сабантуй арасында
Камышлыда 35 кызыл туй булган. Шулай булгач, килен төшкән йорттан бүләк, сабан туйга чиккән сөлге. Яшь кияудән үлемәк. Рәхмәт. Бүгенге зур бәйрәм, куаныч эшләргә сыймый. Барлык камышлыларны, 23 регионнан килгән барлык кунакларны бүгенге шундый зур бәйрәм белән чын күңелдән тәбрик итәм. Шундый матур, берләштерә торган бүгенге бәйрәм. Монда кайдан гына кунаклар юк. Барысына да күп теләкләр телисе килә. Исәнлектә, саулыктан, киләчәктә берләшеп, дуслашып, бөтен халыклар белән яшәргә насыйп итсен безгә. Әбей, монда бит бөтен сабан туйга җитәрлек йомырка җыелган. Каралаңма, син белмисеңме? Бу Камышлыда бер ел эчендә күпме бала туган икән? Ничек белмим инде? Беләм. 53 бала туган. 24 кыз, 29 малай. Халыкта шатлык, матур, карап йөрисең. Әлхәмдүлилләh, бик шатланасың. Милләтем өчен, халкым өчен шатланып йөрим, Аллаһка шөкер. Үзебезнең телдә сөйләшеп, тыңлап, әлхәмдүлилләh. Нинди теләкләр теләр идегез Бөтен дөньяда яшәүче татарларга теләр идем, иң беренче телебезне югалтмыйк. Икенче мәдәниятебезне, гырыф-гадәтләребезне, динебезне, татар икәнен онытмыйк. Кай барсак та гырланып, мин татар дип әйтеп йөрерлек булыйк. Егетләр, карагыз әле. Татарстанның үзеннән, Лениногорский районы Югары Коран авылыннан татар атлары тукымын үрчетү үзәге җитәкчесе Фәрит Нәбиуллин килә. Бабалары һөнәрен бүгенге көндә Фәрит Нәбиуллин дәвам итә. Аның 5 баласына да ат җене тагылган. Улы һәм кызы Самат белән Камилә бүгенге сабан туйга бүләк итеп тукымлы тай алып килгәннәр. Монда бик күңелле, бик рәхәт, бик матур ясаганнар монда сабан туен. Безгә бик ошай шак катабыз. Киләсе елларда да моны шулай матур итеп күңел ачарга язсам. Сезгә исәнлек, саулык, сәламәтлек, исән-сау йөрегез. Кунакларга Камышлының данлыклы Ярмәгән бийбалый әле. Ярмәкне инде халык 100 елдан артык бий. Бөтен Россия авыл сабан туйының рәсми өлеше Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов һәм Самара өлкәсе губернаторы Дмитрий Азаров сәламләүеннән башланды. Исәнмесез, хәерле кадерле дуслар. Я рад вас приветствовать на Самарской земле. Для нас большая честь принимать сегодня 10-й Всероссийский сельский Сабантуй. Я очень рад, что этот праздник мы отмечаем все вместе. Самара 25 лет отмечает Сабантуй как общегородской праздник. Мы чтим эти традиции, и эти традиции живут и сегодня на нашей земле, и мы передаем их все новым и новым поколениям. И праздник Сабантуй, культурные события всероссийского масштаба, прекрасный повод для того, чтобы больше узнать о великой многонациональной культуре России и передать эти знания новым поколениям. Вместе отпраздновать очень созидательный и всенародный праздник. Алга Сабантуй! От имени губернатора Самарской области Дмитрия Игоревича Азарова подарок муниципальному району Камышлинский автомобиль «Лада Нива». Слово президенту Республики Татарстан Рустаму Нургалиевичу Минниханову.
Hürmetli millettaşlar, Sabantoy qonaqlari, hürmetli Dmitriy Igoryoğlu, sizni chin ko'ngildan bizning eng yaratgan bayramimiz Sabantoy bayrami bilan chin ko'ngildan qutlayman. Hammangizga da esenlik, sog'lik, kelajakda da shulay ko'rishirga nasib bo'lsin barimizga da. Rahmat Sabantoyga kelgansiz. Уровень организации, подготовка здесь на самом высоком уровне. Это слова благодарности вам, вашей команде и ваш местный глава Рафаэль Камилович, он тоже молодец. И все, кто сюда приехал. Это на самом деле праздник не только для татар, башкир, это праздник нашей страны. Спасибо. Я хочу сказать Рустему Нургалиевичу, своему старшему, мудрому товарищу, и за нашу совместную работу и постоянное взаимодействие. Рустем Нургалиевич, ну сейчас пришло время нам дать команду вместе. 10-й Всероссийский сельский Сабантуй объявляется открытым. Рәсми сәламләүләрдән соң җитәкчелек тарафыннан дәүләт бүләкләре тапшырылды. Самар өлкәсенең Дуслык төбәк татар иҗади иҗтимагый җәмгыяте президенты Фәхретдин Канюкаевка Татарстан Республикасы алдындагы казанышлары өчен ордены медале бирелде. Бәйрәм бүләкләргә мул булды. Зур рәхмәт Татарстанның хөкүмәтенә, Татарстан президентына шундый бәяләгән өчен. Biz бик тырышабыз, менә бәләкәй генә кеше Татарстанда яшибез, Камыш районында. Мәдәниятебезне, телебезне сакларга тырышабыз. Балалар тәрбиялибез, аларга мәдәниятнең бөтен яхшылыкларын сеңдерергә тырышабыз. Samar өлкәсенең Дуслык төбәк иҗади иҗтимагый оешмасына Ford Transit микроавтобусы тапшырыла. Sabantoy күрдем дисәм дә инде менә бу иншабе дип күрәм бүген. Бөтенесе эшләнгән бик матур итеп. Күңел көне шундый матур. Ничә кеше килдегез? Без 16 кеше килдек Мариэлда. Менә оештыручыларга бик зур рәхмәт әйтәсебез килә. Чөнки менә күңелле җирәген биреп эшләгәннәр монда. Бик матур. Менә мин уже үзебездә менә 25 елдан 28нче Сабантуй үткәрдем быел Сарапулда. Ну уже миңа теге бу эшләр мин аны беләм инде ничек аны эшләнә. Но менә монда бик организация матур. Рәхмәт сезгә, сезнең булганыгызга, барлыгыгызга, сез бүген безнең Сабантуйга килгәнегезгә, сез безнең тарихны белгәнгә, бергә булыйк, бердән булыйк. Сабантуй ничек инде, искиткеч күңелле бара бүгенге Самар өлкәсе Камышлы авылында Сабантуй. Минем янымда Ярнай Әйбәт, бик матур. Моның өчен Сабантуйлар бер кайда булганы да юк. Һәрбер дөньядагы татарларга исәнлек, саулык, бердәмлек. Камышлы районы безнең татар районы. Без бик шат. Сабантуй бик яхшы ясалган. Бөтен дөнья татарларына бик зур сәлам. Самар өлкәсеннән, Камышлы районыннан киләчәк күрешүләре хәтле.
крыле будущего зов. Мы все, что нужно для любви посеем, как песенная дивная строка. Соединен наш путь с тобой, Россия. Buna tыныç dünyada durga gerek. Әйбәт buna işlerge урожай көп алырга. Татарстанны миринди мактыйм бик. Аны алар ишлик, балык анда бик мотор тора. Вот ул безгә шатлык инде. Алда әле безнең яулар үрләр, җирләр, күкләр, дәрья узасы, саклагачак буыннардан күчеп, майдан тоткан гыйлем җыйган батыр, татарымның бөек мирасы. Yıllarımız tыныç bulsun, iyi günler bulsun, vakitte şatlıkta yaşarken nasip bulsun, ilesi sabah duyularında kötü balırga nasip bulsun. Aman duyum benim, kuş gilesin, batırlarım, öz bul, övülme. Məngü şeşek atsın bu muhşiza, taşıp beyrem idu il bilen, saban duyu bugün, Kamışlı'da. Чисто, әлбәттә билгеле. Молодец. Безнең теге Шыбага дегеннәр именно только абсолютно Рустам Нургалиевич та и конгрессның Василоведа только көрәшсеннәр ди, чистага да көрәшсеннәр ди. Менә Кабул булды әйткән сүзләре Батыр безнең Муса булды бегән. Чиста көрәш, чисти татарча күтәреп алып салу. Бик рәхмәт. Бик каты шат инде мин. Тегелне бит Чебоксарда ота торып та абсолют призны бирмәләр. Шуңа күрә без бу юлы да Аллаһ тренер Илдусай белән Хәбил абый булган җирдә хәрәм булмастыр дип ышанып килдек. Аллага шөкер. Хәбил абый сүзендә тора. Рәхмәт аңа бик зур. Әлбәттә. Миңа бик каты приятно. Бу минем быелга икенче машина инде, Аллага шөкер. Ничә батыр тәрбияләдегез? Ничек шулай була ул? Батырның кайсысын санасак инде, кайсы Россия батыры или Сабантуй батырлары, алар инде бик күп, аларны мин санап та бетерә алмыйм. Әмма ләкин Россия беренчелеген менә первенство Россияны без 2 мәртәбә аттык, 2 көрәшче минем аттылар. Чемпионат Россияны 2 мәртәбә Муса атты. Аннан соң инде менә бүгенге көндә ул 2 мәртәбә чемпион мира булды инде. Мировой первенство чемпионатларны атты, креш буенча и Билбау буенча. Менә шулай, аннан башка яхшы крәшчеләрем бик күп. Әле яшүсмерләр арасында менә Бразилиядә атты, кадетлар арасында бер егетем минем. Без инде крәшкә өйрәтергә дә тырышабыз, тәрбияләргә дә тырышабыз. Мусаның бүген туган көне. Менә минем янда басып торган Пәһлеван батыр, ул безнең милләтебезнең йөзек кашы, күп еллар буена дан тоткан көрәшче Хәбил Бикташев. Ул шушы җирнең баласы, ул бүген баш хөкемдар булды. Без шулай ук Бөтенья татар конгрессы исеменнән менә шушындый искиткеч күркәм Сабантуйны оештыручыларга рәхмәтләребезне җиткерәбез. Шулай да Владоград автомобиле Мария Республикасына китә. Самар өлкәсе Камышлы авылында 10-нчы Бөтен Россия татар авыллары Сабантуй төгәлләнде һәм ялт ителеп яңгырда үз эшен башлады. Булсын, яңгырда булсын, яшыда булсын. Киләсе Сабантуйда Киләсе ел Сабантуена да исән-сау очрашырга насыйп булсын. Biz görüşürler dağlar ilinde, mesleğe gidiler, elim olaylar, var bitmez duvar giremeden. Cennetinge beylek
eşit, zorlu kızınıp düşürsün. Demlikmek hem kalaşlar, kadın verip yaşasın.